الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر, وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من, در من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء قال فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا صدق رسول الله أما بعد Барча галәмнәрне, кешеләрне вә җеннәрне, барча җанлы һәм җансыз мәхлукларны, күкләрне вә җирләрне юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, ризыкландырып торучы Раббыбыз Аллаһка барча мактауларыбыз, олуглауларыбыз, шөкер-рәхмәтләребез ирешеп торса иде. Вә һәм дә Пәйгамбәрләрнең ахыргысы, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә вә һәм дә аның әһле бәйтенә, сәхабаи кирамнарына күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез, хәер догаларыбыз ирешеп торса иде. Вә һәм дә ошбу җомга көнен олуглап, Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дип, Аллаһы Тәгаләнең әмерен үтим дип, ошбу мөбарәк Чаллы Яр мәчетенә җыелышкан мөэмин-мөселман кардәшләрем, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызның ошбу дөньяда бәндәчелек белән белеп һәм белми кылган зур һәм кече гөнаһ-хаталарыбызны, ялгышлыкларыбызны, кимчелекләребезне Үзенең киң мәгъфирәте белән ярлыкаса, гафу кылса иде. Амин. Чыннан да, шушы дөньяга кеше, адәм баласы фитри иман белән туа. Ягъни чиста күңелле, саф күңелле бала, сабый бала булып туа. Ләкин яшәгән саен, олыгайган саен, үскән саен, өлкәнәйгән саен кешенең күңеле ниндидер бер пычрак белән каплана башлый. Чөнки ансыз мөмкин түгел. Пәйгамбәребез дә әйтте, беләбез, хәдисен һәрберегез хаталана, Ләкин хаталанучылар арасында иң хәерлесе тәүбә итүчеләр, диде. Инде шушы дөньяда яшәгән вакытта безнең тәнебез пычранган, керләнгән кебек, шушы дөньяда яшәгән вакытта кальбебез дә шушыннан читтә калмый, әлбәттә. Кайчандыр кешегә көнләшеп карыйсың, кайчандыр ярамаганын әйтәсең, кайчандыр гайбәтен сөйлисең, ярамаганына карыйсың, күрәсең һәм башкасы. Менә болар безнең инде кальбебезне әкренләп кенә пычрата. Һәм инде беләбез, кешегә, адәм баласына бирелгән акыл һәм бирелгән нәфсе. Әгәр дә шушы нәфсесен йөгәнләп, адәм баласы акылын кулланып яши белсә, ул инде фәрештәләрдән дә югары дәрәҗәгә ирешә. Әгәр дә нәфсесенә бирелеп, акылын кулланмыйча яшәсә, ул хайваннардан да түбән дәрәҗәгә төшә. Һәм инде менә шушы хайваннардан да түбән дәрәҗәгә төшү мисалын, шундый бер мисал китерәләр галимнәр, алар әйтәләр, ана кеше, яңа туган сабый баласын ташлап калдыручы ана кеше, менә шушы мисалын әйтәләр. Ягъни хайваннар арасында мондый хәл күзәтелми. Теге инстинктивно дип әйтик, менә шушылай хайваннар баласын ташлап калдырмый, аны үстерәләр, аны яраталар. Ләкин кешеләр арасында мондыйлар бар. Менә бу инде хайваннардан да түбән төшү дәрәҗәсенең бер мисалы булып тора. Шуңа күрә менә шушы дөньяда яшәгән вакытта без, адәм балалары, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә иман китергән мөэмин мөселман кардәшләребез, кешеләр, барыбыз да үзебезнең күңелебезне, кальбебезне чистарту өстеннән, тәнебезне көнгә биш мәртәбә юып торган кебек, кальбебезне дә шулай ук чистартып торырга кирәк, аның өстеннән эшләргә кирәк. Шул вакытта без фәрештәләрдән дә югары дәрәҗәгә ирешәчәкбез, иншалла. Моның өчен инде аның сәбәпләре бар. Әлбәттә, иң беренчесе, иң зур гына бер сәбәп, ул да булса, бөтен эшебезне Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дип эшләү, ягъни гыйбадәт кылу. Беләбез, аятны, мәшһүр булган бер аяттә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Бисмиллаһир Рахманир Рахим, Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун. Садакаллаһул азим. Ягъни дөреслектә кешеләрне һәм җеннәрне бары тик миңа гыйбадәт кылсыннар өчен генә бар кылдым дип әйтә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә. Менә бу безнең иң беренче максатыбыз булырга тиеш. Һәм инде менә шушы максатка, шушы нигезгә нигезләнә калган гамәлләр. Булсын ул, мәсәлән, кеше гыйлем ала, дөньяны өйрәнә, Акча эшләү юлларын өйрәнә, хәләл булган юлларын өйрәнә, спорт белән шөгыльләнә һәм башкасы, болар бөтенесе менә шушы Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ризалыгы өчен дигән асылга нигезләнсә, бу уңышка ирешәчәк. Бу кеше уңышка ирешәчәк шушы дөньяда да һәм ахирәттә дә. Ягъни шушы күңелебезне, кальбебезне чистартуның бер юлы ул да булып булса булып тора, Аллаһ Субханаһу ва Тааля ризалыгы өчен бөтен эшләребезне эшләү, гыйбадәт кылу. Һәм инде шушы гыйбадәтләрнең дә иң зурысы ул да булса, беләбез, намаз гыйбадәте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең сәхабәләреннән көннәрдән бер көнне шулай дип сорады: Әраәйтум, әйтегез әле, ди. Ләү әннә, ләү әннә нәһран бибаби әхадикум ягътәсилу минһу кулла яумин хамса маррат, һәл ябка мин даранихи шәйун? Ягъни, әйтегез әле миңа. Әгәр дә берәрегезнең йорт каршыннан елга агып торса, һәм инде шушы елгада, елгада кеше көненә биш мәртәбә юына торган булса, Аның тәнендә берәр нинди пычрак, аның тәнендә берәр нинди кер калырмы дип сорады. Шул вакытта сәхабәләр әлбәттә әйтәләр, Лә ябка мин дәранихи шәйун. Ягъни, бернинди пычрак, бернинди кер дә калмас, дип әйттеләр. Шул вакытта сөекле пәйгамбәребез дәвам итеп әйтте, Фәзалика мәсәлүс салаватил хамс, ямхуллаһу бихиннәл хатая. Ягъни, бу биш вакыт намаз мисалында, диде. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы намаз белән кешенең бөтен керен, пычрагын юып төшерә. Ягъни бу пычрак безнең тәнебезгә кагыла торган пычрак түгел, ул безнең күңел халәтебезгә, менә бу фитри иманыбызга, кальбебезгә кагыла торган пычрак булып тора. Шуңа күрә һәрберебез дә менә шушы рәвешле намаз аркылы, кешегә изгелек кылу аркылы, кешегә елмаеп карау аркылы, Кешегә булышу, ярдәм итү аркылы без инде үзебезнең кальбебезне, үзебезнең күңелебезне чистартырга тырышырга, омтылырга тиешлебез. Әлбәттә, иң беренче биш вакыт намаз. Аннан соң инде кеше әкрен-әкрен генә шушы биш вакыт намазга күнеккәннән соң, кеше алга таба карарга тиеш. Алга таба нинди дә булса нәфел намазларын үзенең көнкүреш гадәтенә кертергә омтылырга тиеш. Шуларның иң бөеге, беләбез, ул да булса тәһәҗҗүд намазы. Кеше инде менә шушы тәһәҗҗүд намазына күнексә, Алла Субханаһу ва Тааляның ризалыгына тагын да якынаер, иншалла. Һәм инде менә шушы күңелебезне чистартканнан соң, Безнең иң төп максатыбыз, Аллаһ Субханаһу Субханаһу ва Тааля әйтте, шушы дөньяда яшәгән вакытта иң төп максатларыбызның берсе, ул да булса, «Ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун». Ягъни шушы күңелебезне чистарту, Аллаһ Субханаһу ва Тааляга гыйбадәт кылу. Һәм шушы гыйбадәт кылуның нәтиҗәсе, аның күркәм җимешләре безнең тормышыбызда чагылыш табырга тиеш. Гыйбадәт кылдың да шул җитте түгел. Беләбез, бик мәшһүр булган бер хәдистә ике төрле хатын-кыз турында Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләмнән сорадылар. Шуларның берсе биш вакыт намаз укый диделәр. Өстәмә дә әле тагын нәфел, нәфел, нәфел намазларын укый диделәр. Ягъни тәхәҗҗүд намазы, духа намазы, тәхәрәт намазы, истигъфар намазы һәм башка төрле намазлар. Һәм инде шулай ук ураза тота, фарыз булган Рамазан аендагы уразаны тота, һәм, һәм шуның өстенә дә, өстәвенә, өстәмә булган нәфел уразаларын тота. Ай уртасындагы уразалар, дүшәмбе, пәнҗешәмбе көн, көн уразалары. Менә бу бер, бер хатын-кыз. Икенче бер хатын-кыз бар дип әйттеләр. Ләкин монысын әйтеп сөйләп бетермәдек. Бу бу хатын-кыз менә шундый өстәмә гамәлләр кыла, инде менә шушы фарыз гамәлләреннән тыш өстәмә гамәлләр кыла, ләкин теле белән кешене рәнҗетә. Икенче бер төрле хатын-кыз бар дип әйттеләр, анс кайсысы шушы биш вакыт намазыннан тыш өстәмә намазлар укымый. Рамазан аеннан башка уразалар тотмый. Ләкин күршесенә мәрхәмәтле. Кайсысы хәерлерәк дип сораганнан соң, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм беренчесе турында әйтте, Иннәһә финнар, ягъни дөреслектә беренчесе утта. Өстәмә гамәл гыйбадәтләр кылуына карамастан, өстәмә уразалар тотуына карамастан, аның урыны мәңгелек утта булачак. Ә икенчесе турында сөекле Пәйгамбәребез әйтте, Иннәһә фил җәннә. Ягъни икенчесе турында аның урыны җәннәттә булачак диде. Өстәмә гыйбадәтләр кылмаса да, өстәмә уразаларын тотмаса да, биш вакыт э, биш вакыт намазын укый, Рамазан аенда уразасын тота, өстәмә гамәлләрен кылмаса да, Ул җәннәттә. Чөнки аның менә шушы гамәл кылуының нәтиҗәсе, күркәм җимешләре тормышында чагылыш таба. Ә икенчесе, ул гамәлләр кыла, гыйбадәтләр кыла, ләкин аның күңеле чистармаган. Ләкин аның күңеле пакьләнмәгән. Ә безнең төп максатыбыз ул да булса, безнең инде күңелебезне чистарту. Шушы гөнаһларыбыздан, нәфсебезнең зарарыннан, шайтан вәсвәсәсеннән котылу. Һәм инде менә шушы юлда Алла Субханаһу ва Тааля безгә күп төрле мөмкинчелекләрен ачып тора. Ниндидер изге кичәләр бар, ниндидер изге айлар бар, харам айлары бар, кайсында без үзебезнең изгелек багажыбызны, әйтик, тутырып куя алабыз. Кайсында без үзебезнең нәфсебезне тәрбияләү өстеннән эшли алабыз. Рамазан ае уразасы, ураза тоту кешенең нәфсесен тәрбияли. Һәм инде менә шушы нәфсебезне тәрбияләсәк, шушы нәфсебез безгә ярдәм итә башлаячак Алла Субханаһу ва Тааля кушканча яшәргә. Кеше изгелек кылудан үзенә рәхәтлек, тәм, ләззәт таба башлаячак. Һәм шуның белән ул чын мәгънәсендә бәхеткә ирешәчәк. Кешенең күңеле чистарса, кешенең күңеле пакьләнсә, кеше чын мәгънәсендә зур бәхеткә ия булачак. Менә яшь вакытта, кечкенә вакытта беләбез, нинди дә булса кечкенә генә нәрсә безне сөендерә торган иде. Ләкин олыгайган саен без аңа игътибар да итмибез. Мәсәлән, беренче яуган кар, беренче караган язгы кояш безнең өчен шул хәтле сөенечле булып тоела иде. Ләкин олыгайган саен шушы кальбебезне, күңелебезне, йөрәгебезне көнчелек, хөсетлек, тәкәбберлек кебек, масаю кебек, дорфалык кебек шундый хәерсез сыйфатлар биләп алган саен, болар безне сөендерми башлый. Шуңа күрә безнең төп максатыбыз, әгәр дә без менә шушы максатны үти алсак, иншаллаһ, әгәр дә күңелебезне пакьли алсак, күңелебезне чистарта алсак, Бездән дә бәхетле кеше булмый. Бу дөньяда да бәхетле булабыз, ахирәт бәхетенә дә ирешәбез, иншаллаһ. Инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәр барчаларыбызга насыйплардан әйләсен, шушы дөньяда яшәгән вакытта ихлас күңелләребездән гамәл-гыйбадәтләр кылып, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә, Аллаһы Тәгаләнең сөекле бәндәләре җөмләсеннән булып, дөнья һәм ахирәт бәхет-сәгадәтләренә, байлыкларына, муллыкларына, нигъмәтләренә, иминлекләренә, бәрәкәтләренә, уңышларына, дәрәҗәләренә, ә бигрәк тә Аллаһы Тәгаләнең ризалыгына ирешеп, Аның югары Фирдәвес җәннәтендә дә шушылай җыелышырга, күрешергә, анда мәңгелеккә калырга Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә һәрбарчаларыбызга да насыйплардан әйләсә иде. Амин. Бәрәкәллаһу ләнә вә ләкүм фил Куръанил азыйм. ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم، ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون.